TMTV. Сәлем дуслар. Күз ашып юмарга өлгермәдек, инде августка да аяк бастык. Ләкин кайгырырга да, борчылырга да кирәкми. Чөнки Татмус ТВ белән булганда нинди ел фасылы булу мөһим түгел. Шул безнең кайнар яңалыклары сезне көзен дә җылытыр. Ә бүгенге яңалыклар белән сезне мин, Ландыш Нимаҗанова, таныштырырмын. Бу тапшыруда Алсу Фазлыеваның «Каз өмәсе», Лилия Хайруллинаның Сан-Францискодагы концерты, Рамазановларның «Хыянәте», Элвин Грейның «Утлы корал белән атуы» хакында сөйләрмен. Бездән айрылмагыз. Бу атнаның күп тапкыр телегә алынган, күпләр сокланган клип Ризат һәм Зинира Рамазановлардан булды. Алар башкаруында «Хыянәт» җыры чыккач та тамашачы яратып кабул итте. Ә клипы бер артлы матур комментарийлар белән күмелде. Клипның иштәлегенә таянып, күпләр Рамазановлар гаиләсе бу афәт белән очрашкан мәллә дип баш ватты. Ә җырның чын тарихы турында гаилә башлыгы Ризат Рамазанов тулырак сөйләде. Айдар абый шушындыйрак тема кузгатык дип әйтте инде безгә. Безнең бит нигел пәп итеп, сөям, тормышта бит инде менә мондай язмышы кешеләрдән бар. Гыйбрәт булсын дип теге. Бары җырчы бит инде тәрбия нинди үзенә теге сәнгатьтә кешене тәрбияләргә тиеш. Яшьләр карый бары тормышта шундый хәл да була дигәндә инде. Белмим абый, без бит инде теге матур яшибез, Аллага шөкер, концертларда да теге әйтеп киләбез, урага хыянәт кермәсен дип. Рамазановларга сокланып, уңышлар гына телибез. Киләчәктә дә берсеннән-берсе матур җырларыгыз, клипларыгыз белән сөендереп торыгыз. Yani şekiller itip, bulasın ulaytip, tuzi galedise, bergeller. Aydu güneşine, anıtaralıp tügen, hıyanatın, bitul hıyanat. Татар эстрадасының гүзәле Салават Минихановның тормыш иптәше гүзәлем ятим балалар өчен бәйрәм оештырган. Әлеге чараны җырчы үзенең туган көне уңаеннан уздырган була. Әти-әнисез, караучысыз калган балалар өчен җырчы уен көлкеле, җыр биюле чара әзерли. Тиешле бүләкләр булсын дип спонсорлар табып, төрле кыйммәтле бүләкләр дә тарата. Ә гүзәлемнең туган көне уңаеннан тормыш иптәше Салават Миниханов аңа яңа йорт ачкычын бүләк итә. Менә бу сюрприз дип гүзәлем йорт ачкычы белән фотоны шулай ук Instagram шилтәренә урнаштыра. Үткән туган көннәрең котлы булсын, бәхетле бул гүзәлем. Бүләк итәм яшьлегемне, булган барлык назымны, синең белән парлап үтәм, кабатланма. Азат Фазлыев яңа концерт сезонына әзерләнеп, җырлар яздырып йөргән вакытта, аның тормыш шешкәсе Алсу Фазлыева туган ягы Балтачта «Каз өмәсе» оештырган. Исегездә булса, Фазлыевларның Уникста узган концертларында җырчыларга 2 каз бәбкәсе бүләк иткәннәр иде. Тамашачылар моны истә тотып, әллә шул бәбкәләрме бу дип сораганнар икән. Без дә Алсуга бу сорау белән мөрәҗәгать иттек. Тыңлыйбыз. Бу Уникста бүләк иткән казлар түгел, ул казларны суйырга шундый кызганыч. Хәзер күрше авыллар менә шу Уникста казны бирегез әле, асрамага безгә бирегез әле, карап тәрбияләп торыр идек дип әниләрдән сорыйлар. Суйырга кызганыч бит инде, әни менә хәзер уйлый инде бирегә микән, юк микән. Ярый, Фазлыевлар булдыргансыз. Хәзер инде без сездән бәлеш көтеп калабыз. Күзләрең карасы бигрәк сагындырды, ашкыннары йөрәктә утта яна.
Gözlerinin jittizin jigip şilkenlerime Işam senin yanına yanına Jilide buranda benim Bilese de tutmuyor yollarında Yürek seyret olan Işam senin yanlarına Тәмле көрәш тапшыруы яңа сезонга әзерләнә. Ишеткән булсагыз, хәзер тапшыруның кагыйдәләре бераз үзгәрә. Бу хакта тулырак тәмле көрәш тапшыруның алып баручысы Булат Бәйрәмов сөйләп китәр. Тәмле көрәшнең яңа сезонында сезне, кадерле тамашачылар, бик кызыклы, зур, кардинал яңалык көтә. Исегезгә төшерәм, узган 5 сезонда без артистларны бер-берсе белән көрәштерә идек. Кайсының рецепты яхшырак, кайсы тәмлерәк пешерә дип инде. Хәзер безнең артистларыбыз ул берәү генә булачак, бер генә кунак килә тапшыруга һәм көрәшәчәк сезнең белән. Ягъни, сез менә хәзер телеэкраннарыгызда күрсәтелгән телефон номерына WhatsApp-ына дип әйтәбез. Үзегезнең тиз әзерләнә торган, бәлкем җиңел әзерләнә торган, бәлкем гади, бәлкем бик катлы ул рецептыгызны, шәп матур тәмле рецептыгызны юллап җибәрәсез. Рецепты белән ничек әзерләнә һәм фотосын да төшереп, безнең тапшыруга килгән кунак, артист шул рецептны әзерләргә тиеш булачак. Әгәр дә сезнекенә нәрсәдер ошамаса, бик тәмле килеп чыкмаса, сез һичшиксез җиңәчәксез һәм кукмара табасы, кукмараның шәп табалары сезгә китәчәк. Һәм сер итеп кенә әйтәм, мин күпчелек күп очраклар дип әйтәм иде. Сезнең өчен булачакмын, кадерле телевизион тамашачылар. Сезнең яклы булачакмын. Шуңа языгыз, әйдәгез хәзердән үк рецептларыгызны җуллагыз безгә. Без инде аларны, безнең дөресрәге артистларыбыз аларны әзерләргә тырышачак. Яңа сезонда тәмле көрәш тапшыруында Тат Муз ТВ телеканалында. Көтеп калам сезне. Языгыз. Тәмле көрәш яңа сезон. Хәзер Булат Бәйрәмовның аш бүлмәсенә килгән кунаклар бер-берсе белән түгел, тамашачылар белән көрәшә. Әгәр дә син үзеңне аш-су өлкәсендә белгеч дип саныйсың икән, башкалар белмәгән рецепт синдә генә икән, димәк син кукмара табасы өчен көрәшә аласың. Оригиналь һәм кызыклы рецептларны шушы адрес буенча көтәбез. Бу атнада популяр татар-башкорт эстрадасы җырчысы Элвин Грейның Instagram аккаунтындагы бер видеосы иң рейтинглысы булып чыкты ахры. Элвин Грей травматик пистолеттан атуын видео итеп кертте. Видеода җырчы дуслары янәшәсендә бүген егетләрнең бәйрәме дип кычкырып, һавага утлы коралдан ата. Җырчының социаль челтәрендә видеоны караган дистәләгән 1000 кеше үзара талашып беткән. Кемдер җырчыны яклап, кемдер киресенчә сүгеп яза. Кайберәүләр җырчы аек булмаган дигән фикерне дә белдерә. Ярый, ахры хәерле биткән. Былай шаяру кирәк булмагандыр. Радик, кеше куркытып йөрмә. Уфтанма гомерләр яз кеби күтәди шау-шашың күрсәң дә уфтанма яз килә китә гомер шулай үтә уфтанма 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 яз килә китә гомер шулай үтә уфтанма уфтанма уфтанма. Сәяхәт итәргә яратучы Лилия Хайруллина күптән түгел Сан-Францискодан кайтты. Җырчы биредә Сабантуйда чыгыш ясарга барган. Бәйрәмнән тыш Лилия Сан-Францисконың матур җирләрен, тарихи урыннарын карап йөргән. Аеруча җырчы милли бәйрәмебез Сабантуйның уздырылышына шаккатып кайткан. Бик ачык, күңелле, шат күңелле халык яши икән. Шул хәтлек яхшы кабул иттеләр. Сан-Францискода ул Сабантуй үзенчәлекле. Беренче көн Сабантуйны менә паркта үткәрелә. Икенче көнне инде ул концерт формасында бина эчендә аларның үзләренең менә татар ассоциациясенең бинасы бар. Шунда инде концерт формасында үткәрелә. Иреләрдә боз кузгалса талпынам туган якка эчтән генә сагышланып уйлыймын синең хакта. Миндә кошлар
Тапшыруның бүгінгі қонағы Рамил Аймадинов. Шибәр, талантлы, уңған җырчы егетебез белән Дамир Зиннатуллин атышу үзәгенә барган. Рамил Аймадиновның шәхси серләрен, киләчәккә планнарын бергәләп белик. Репортажны карыйбыз. Сәлам достар, Шоубез командасы бүген Олимп ату комплексында. Һәм минем янәшәмдә ТНТВ премиясе иясе яшь талантлы артист, ул да булса Рамил Аймадинов. Рамил, сәлам. Сәлам, Дамир, сәлам, хөрмәтле телевизор караучылар. Ничек хәлләр? Аллаһка шөкер. Син әзерме арбалетлардан, уклардан, җәяләрдән атырга? Соңгы тапкыр мин армиядә ата идем, оружие белән. Карарбыз. Кызык булырга тиеш дип үтләнәм. Алайса, әйдә безне көтәләр, киттек, керәбез. Рамил, синең белән аралашып алсак та була, ул да булса инде хәзер нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, җәең ничек узып бара икән? Җәй бик вакыйгалар белән тулы. Кайда гына булмадым бу җәйдә, бик күп чит илләрдә сәяхәт иттем һәм бу атнада һәм киләсе атнада мин бик чит илләрдән кунаклар кабул итәм. Кайсы илләрдән киләчәкләр? Алманиядән якын дустым килә. Һәм Казахстаннан, Швейцариядән. Мин үзем аларны чакырдым, чөнки мин кунакларны бик яратам кабул итәргә. Менә шулай. Беләсеңме, күбрәк пешергә, милли ризыклар һәм үз милләтебезне күрсәтергә инде, танышырга. Бөтен синең чит илдә булган дусларың ашап карадылар инде, әйме? Юк, әле ашап карамадылар. Вот беренче тапкыр киләләр, тырышырбыз кабул итәргә, чын күңелдән һәм пешергә, эчпешмакны. Эчпешмагына түгел, кысты буйда кыздырам, һәм инде бүтән әйберләр. Нән өйрәндең, әйт әле менә. Әнием, әбием, гаилә белән торганда, үсмер чакларымда мин аларга бик күп булыштым. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә, гомергә, шын ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм, кадерлем, üzülüp сөям, яратам сине. Инде булса да яңа проектлар өстендә эшлисең микән, яңа сезонга әзерлекләр ничек бара? Ой, яңа сезон. Дөресен әйткәндә, бер нәрсә дә өлгермәдем бу җәйдә. Ничек мин башта дип әйтим, мин бик күп чит илләрдә булдым. Һәм әле Туниска барачакмын ял итәргә. Һәм әле планнар алда әзерләренергә яңа сезон өчен һәм консерватория өчен. Димәк, әле син яңа сезонга гомумән әзер дип әйтә алмыйсың инде. Әзер түгел инде, мин хәзер яңа җыр өстендә эшлим. Мин шул җыр шәрык стилендә, күрерсез. Синең бөтен җырларың күбесенчә инде шәрык стилендә. Бу стильне үзгәртергә уйламыйсыңмы? Әлегә юк. Минем өчен ул бик якын стиль. Мин шушы стильдә бик яхшы үземне хис итәм сәхнәдә. Ни өчен нәкъ шәрык стиле? Моны каян беләсең менә? Сиңа нәкъ та шул стильдә җырлар башкарырга кирәк икәнлеген сиңа язалармы? Туганнарың, дусларың, продюсерларың әйтәме? Бу минем теләгем. Шул стильдә җырларга, чөнки шәрык стиле ул бит төрле була. Тамашачылар һәм дусларым әйтәләр, миңа күбрәк килешә бу стиль, шәрык стиль. Һәм миңа ул күбрәк ошый. Үсмер чакларымда мин күбрәк татар халык җырлар җырлый идем, башкардым. Бүгенге көндә мин инде җырлыйм
татар халық жырлары, ләкин күбрәк сәхнәдә татар эстрадасында мин күбрәк шәрык стилендәге җырчы. Быел синең өчен зур грандиоз вакыйга булды, ул да булса син TMTV премиясына ия булдың. Бу синең өчен менә синең иҗатыңны зур бәяләү индеме? Әйе, ничек мин сәхнәдә анда премияда дип әйттем, инде мин бик рәхмәтлемен TMTV командасына, Барс Медиага. Кая саклыйсың әлеге премияны? Өйдә, монда Казанда. Синең премиялар күпме? Беренче премия. Ләкин соңгы түгел дип үмитләнәм. Иң стильле җырчы номинациясында җиңеп чыктың. Син үзеңне иң стильле дип саныйсыңмы? Дөресен әйткәндә, шул хәтле иң стильле башкаручы үземне дип санамыйм, чөнки мин бер кайчанда бер стильгә өстенлек бирмәдем. Сәхнәдә киемнәрем, образларым бик гади, гомумән алар кара төстәге. Дөресен әйткәндә, минемчә артистларга артистларны мода йогынтысы тияргә тиеш түгел. Һәрбер бездә үз стиль һәм иң мөһиме матур зәвыклы күренергә. Татар эстрадасында кем синең өчен иң стильле дип саныйсың? Андый кешеләр күп. Берничәсен генә әйтеп кит исемнәре белән. Эльвина, Ранил Нуриев, Ландыш Нилмуҗанова, Илназ Гарипов. Ранил Нуриевны син гел еш искә аласың, сине аның белән бутыйларда дип әле ишеткәнем бар. Дөрестән шулаймы? Бутамыйлар, чөнки без хәзер төрле стильләрдә җырлыйбыз. 1-2 ел элек без ничектер безне чагыштырганнар. Хәзер юк. Хәзер мин ничек мин башта дип әйттем, шәрык стилендәге ул үз стилендә җырлый. Рамил, стилистың бармы? Киемнәрне гомумән сайлап синең белән бергә киңәшләшеп эшли торган? Юк, стиль өстендә мин үзем белән эшлим. Стилистым юк. Бездә стилистлар бар инде концерт вакытында, әлегә киемнәр буенча мин үзем эшлим. Рамил, гади тормышта нинди стиль яратасың? Гомумән брендлар гына киергә яратасыңмы? Кыйбатлы кибетләрдә яисә сиңа мөһим түгелме? Гади басырга да барып киенә аласыңмы? Иң мөһиме уңайлы сыйфатлы булырга тиеш кем. Андый әйберләрдә төрле кибетләрдә табылып була. Менә шулай. Көндәлек тормышында мин күбрәк ертык джинсы яратам, уңайлы җиңел киемнәр. Бәяләренә карыйсыңмы менә сатып алганда? Менә бу кием аннан да юнәрәк булмаска тиеш. Әгәр киемнәр сыйфатлы булса да, алар әлбәттә кыйбат. Ләкин ташламалар бар инде, шуңа күрә күбрәк сыйфатка мин карыйм. Чит илләрдән алып кайтасыңмы киемнәр үзеңә сәхнәгә киергә, яисә гомумән өйдә киеп йөрергә, урамда киеп йөрергә? Әлегә юк. Карарбыз бәлки киләсе елга. Мин һәр вакыт чит илләрдә булганда вакытым юк. Әйберләргә йөрергә юк вакыт? Юк, вакытым булмады. Дуслар, безгә хәзер Рамил белән эш ук бирәчәкләр. Без чиратлашып аташакбыз һәм инде карыйбыз кем күпме укны кая эләктергәнен, тидергәнен дип әйтик. Рамил, син ауга йөргәнең юк инде димәк, әйме? Юк, беренче тапкыр. Барырга теләк барлыкка килдеме? Карарбыз, мин хайваннарны жәллим, берсен әйткәндә. Ярар, киттек, монда алар өчен түгел. Нинди войска дип әйтим, нинди сухопутная рота сопровождения воинских грузов дип атала инде. Просто инде. Демәк, син менә мондай кораллар белән таныш инде. Таныш нәрсәдер хәтерлим, бу инде бөтенләй бүтән әйбер. Гадирәкме? Гадирәк әлбәттә. Анда без автомат Калашников белән эшләдек. Менә бу миндә бар иде, синдә бар име яшел? Менә монсын мин үземне кигәнем белән. Ак иде. Шуңа күрә буслар минеке. Булдыра безнең егет. Достар, Олимп ату комплексының администраторы Марат. Марат, расскажите, кто больше приходит к вам на
занятий или на эти? На отдых к нам больше приходят. Вообще смешанный контингент, на самом деле. Ходят к нам и взрослые, и дети от 8 лет. По выходным бывает очень много у нас семейных пар. Это детишки, родители. Все любят стрелять, все любят веселый, активный отдых. Поэтому всем советую, приходите к нам на веселое времяпровождение. Әйтеп үзәл, менә синең тормышыңда бармы менә шундый кеше? Һәр вакытта синнән үрнәк алып торасың һәм инде ул синең өчен авторитет булган кеше бармы? Ну, әгәр гомумән музыканы алсак та, минем кумирым балачактан ук Майкл Джексон. Бөтен дискларны аның бар. Бөтен җырларны мин беләм, хәтерлим һәм сүзләрдә хәтерлим. Әгәр татар эстрадасын алсак, әлбәттә бар Хания Фәрхи, Зәйнәп Фәрхетдинова, Гүзәл Уразова, Алсу Абылханова. Тавышлары бик матур, иҗатлары бик матур, менә шулай. Һәм минем шәрык стилендәге җырчылар да бар, кумирлар арасында. Алар Таркан, һәм Жанар Дугалова, казак җырчы. Димәк, синең плейлистта, телефонда, плеерда дип әйтик, әлеге артистларның җырлары күп инде. Төрле жанрлардагы артистлар. Майкл Джексонга килгәндә, инде ни өчен шәрык стилендә җырлыйсың бит? Аның стилен алмыйсың, аның менә алымнарын кулланмыйсың. Ул бит поп музыкасының патшасы дип саный. Һәм аның биюе, җырлары, ну, ошый. Мин бит не обязательно шул стилендә җырларга тыңлау өчен бик яратам мин аны. Концертында булырга өлгермәдең инде. Юк, өлгермәдем. Кызганыч. Барыр идең менә мөмкинлек булса. Әлбәттә. Кыйбат булса да. Кыйбат булса да, Америкада, тундрада булса да, әлбәттә барыр идем. Аңлашылды. Менә әйтеп үзәле. Алсу Абылханова килгәндә, һәр вакытта да сине аның белән ничектер теге янәшәдә күз алдым мин. Ни өчендер клибында да төшкәнсең син. Һәр вакытта да ничектер ул сине дә синең турында да сөйләп уза. Бу сезнең якташлар бер-берсенә ярдәм итүме яисә башка сәбәпләр дә бармы икән? Бу якташлык белән бәйле түгел. Бу кешедән бәйле. Мәсәлән, Казанда якташларым бик күп, ләкин кайбер кешеләр мин дуслашмыйм да, кайбер кешеләр аралашмыйм да. Кешедән бәйле. Нәре теләмиләрме яисә син теләмисең? Мин теләмим. Яисә алар. Алар шулай артистлар. Юк. Алар шулай артистлармы? Юк. Гади кешеләр. Гади кешеләр. Алсу Абылханова үзе бик гади кеше. Ул саф күңелле, чиста кеше. Шуңа күрә аның белән аралашырга, дуслашырга бик җиңел. Ул миңа һәр вакыт булыша, индер киңәшләр бирә һәм без бергә менә иҗат итәбез. Һәр вакыт бер дулкында. Рамил, әйтеп үзәле, синең хыялыңдагы дуэтың кем белән булырга тиеш? Дөресен әйткәндә, Илмира Нагыймова. Әйе. Син мине шаккаттырдың. Һәр аңлатам. Мин бит шәрык стилендәге җырчы буларак, шул ук дуэт өчен кыз табам. Кара күзле, кара чәчле, ул бик килешә дип уйлыйм. Һәм аның тавышы бик моңлы. Ул моңлы җырласа да, бүтән шәрык стилендәге җырлый ала дип уйлыйм. Һәм әгәр Руслан Кермединов миңа рөхсәт бирсә, мин рәхәтләнеп аның белән бер дуэт шәрык стилендә җырлар идем. Әле сез аның турында сөйләшкәнегез юкмы? Сөйләшкәнебез бар, ләкин без конкрет сүзгә килмәдек. Ничек уйлыйсың, Руслан рөхсәт итер микән яисә бераз гына барыбер теге каршы килер микән? Ну, безгә бит мәхәббәт турында җырларга мөһим түгел. Без бит дуслык турында җырлый алабыз. Белмим, карарбыз. Руслан ул бик гади кеше. Шуңа күрә минем өчен рөхсәт итсә. Рамил, санап китәле. Синең Instagramыңны карап торам, күрәм, һәр вакыт син кайдыр сәяхәттә, һәр вакыт кайдыр йөрисең. Ничә илдә булдың? Елына ничә тапкыр ял итәргә тырышасың? Бу акчадан бәйле. Бу елда мин кайда гына булмадым. Бу ел Европада, Франциядә икенче тапкыр. Швейцариядә, Женевада, Казахстанда, Сахалин утравында да булдым. Сахалинда миңа Европадан күбрәк ошады хәтта. Аңлыйсыңмы? Анда Сабантуй иде, без Чәчкә дигән җырчы белән бардык. Һәм анда безгә экскурсия буенча балык тоту күрсәттеләр. Ничек балык тотырга. Һәм элегрәк балык тоту мин аңламыйдым, яратмыйдым хәтта. Анда Сахалинда диңгездә, яхтада
балык шушы спортка мин гашык булдым. Хәтта мин 4 яисә 5 камбала тоттым. Шәшкә ул крабны тотты. Һәм шушы диңгез ризыкларны без анда тоттык, анда шул ук урында пешердек һәм ашадык. Бик рәхәт иде. Монда нинди максат белән барган идегез? Нуса бәйрәм булырга тиеш идеме? Анда сабан туйды. Рамил, бәйрәмнәр дисең, чыгышлар дисең, гомумән синең чыгышың ничә сумнан башланырга мөмкин икән? Пиват артист микән син? Ну мин әле яшь, мин үземне шул хәтле йолдыз дип санамыйм. Ләкин Казан өчен бәяселәр буенча 10 меңнән башлана. Сине ничек әйтик, бушка чакырырга мөмкинме нинди булса да бәйрәмнәргә? Рамил, без синең иҗатыңны шул хәтле нык яратабыз, килеп җырлап кит әле. Минем әни синең җырлавыңны ярата дип. Танылмаган кешеләр, ну, әгәр һәрбер кеше чакырса, бу нинди вакыт җитми миңа гомумән җырларга. Һәм хәйрия концертлар бар бездә. Ну, дусларым чакырсалар, әлбәттә бушка. Искәртмәләр бар димәк, әйме? Үтенеп сорасалар, яратабыз дисәләр, син барырга мөмкинсең. Танышмаган кешеләр. Таныш булмаган кешеләр. Ну, карарбыз кешеләр буенча. Инде күптән нигәдер уйларымны чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен балкысың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәм, качасың балыкка. Дигәлсең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгең. Ай, җаным күкләрдә теңге күкләрдә. Ай, җаным үземә бу син үземә. Рамил, төрле илләрдә буласың, ләкин әле һаман карап торам, йөргән кызың юк. Бәлки сиңа шул чит илләрдә шаткан кызны табып алып кайтыргадыр. Белмим инде. Күпләр сорыйлар сөйгән ярым турында. Чит илләрдә кайсы чит илдә мин әйтмим сезгә. Мин очраштым бер кызны, бер кешене. Карарбыз, нәрсә була. Мин әле түгел бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Карарбыз. Димәк, син гашык булдың башка илдә. Әйе, башка илдә. Ну, бездән ерак түгел. Үзбәкстан, ләкин ул татар кызы. Бәлки әле Рамил Әймәдиновның тормыш иптәше. Бәлки син анда китерсең. Үзбәкстанга китә Рамил Әймәдинов. Юк, китмим. Монда калам. Бәлки ул миңа килә. Ә сиңа менә димәк, синең хәзер ул синең йөргән кызыңмы юкмы? Юк. Мин гашык кына. Әйе, гашык. Ул миңа тиздән кунакка килергә тиеш. Карарбыз. Обстановка, атмосфера буенча карарбыз нәрсә булыр. Син нинди булса кызга ашасаң, ул үзен ничек тота башлый? Син аңа ошаганны ничек сизәсең? Андай ситуациялар бик күп иде. Һәрбер кыз үзенчә тота. Кемдер безгә миңа күзгә карый, кемдер чәчләр белән нәрсәдер эшли һәрвакыт, кемдер иреннәр белән буе. Менә шулай төрле ситуациялар. Син үзең беренче барып танышырга мөмкинсеңме соң? Әйе, әлбәттә. Әгәр ошаса, ну, пока андай ситуациялар булмады. Менә кыз менә ошады, мин аның белән һәр танышырмын. Әле булмады. Ә син үзең гашык булсаң, нишләп башлыйсың? Каушыйсыңмы? Үзеңнең нәрсә эшләгәнеңне аңламыйсыңмы? Ничек тотасың син үзеңне? Ну, мин сөйләшә башлыйм. Башта аның белән. Минем өчен сөйләшкәндә аның фикерләре белергә һәм сөйләшкәндә инде, ну, сөйләшү. Егетләр бит гадәттә гашык булсалар, бераз теге югалып калалар. Син дә алай түгел инде, үземнең югалтмыйм. Контроль тотасың. Контроль истендә тотам барсы. Әйтәлдерсең генә, сиңа хәзер ничә яшь әле? 25. 25 яшь. Әти-әниләрең аптыратмыйлармы? Кайчан тормыш иптәше алып кайтасың, килен алып кайтасың, оныклар көтәбез дип шундый сораулар буламы? Әле юк, чөнки миндә әле абыем бар бит. Ул әле өйләнмәгән, шуңа күрә аңа ничә яшь? Аңа 28 әйе. Син дә шулай йөрергә уйлыйсыңмы?
Белмим, карарбыз. Мин бер нәрсә тормыш турында дигәндә, мин әле бер нәрсә дә белмим. Әгәр вот мин гашык булсам, Тегә үк өйләнергә мөмкинсең. әйе. Менә шулай. Әтиәниләр. Ну, алар миннән әле сорамыйлар, чөнки вот абыем бар, аннан сорыйлар. Кайчан өйләнәсең микән, кайчан оныклар була. Ағылада бұлыт ағыла, қиблалардан жилләр іскәндә, үзіләдә үзәк үзілә, сіз дусларым искә түшкәндә, әнә шу сүзәң, яратам үзәң, әнә шу сүзәң, яратам үзәң. 2015 елда син кастинг аша татар эстрадасына килеп кирдең. Быел шулай ук Барс Медиа продюсерлык үзәге һәм Татар радиосы кастинг үткәрә яшь талантлар өчен. Менә алар кайсы бирләре теге уйлыйлар, килергә микән, юк микән, узырмы микән, юк микән. Менә шундый икеләнүче кешеләргә нәрсә дип әйтер идең? Бу минем өчен җитди тема, мин монда шаярта алмыйм. Чөнки татар эстрадасында үзенчәлекле җырчылар күп, ләкин менә вот кастингларга киләләр, ничек дип әйтергә инде. Бик гади кешеләр, йомшак итеп әйтергә. Менә шулай һәм аларга ничек дип әйтергә, үз стиле табырга кирәк, иң мөһиме үз стиле. Алар инде татар халык җырлар гына түгел, татар халык җырлары гына түгел, төрле жанрлар бар. Һәм татар эстрадасында төрле жанрлар бар. Табыгыз үз стилегез һәм килегез кастингка. Күптән түгел генә мактау тактасы дип аталган рубрика әзерләгән идең. Татар эстрадасы артистлары белән күрешеп, шундый чыгарылыш ясадыгыз. Кемнең реакциясе күбрәк ошады, кем менә чын күңелдән эшләде дип әйтик, безнең кем җавап бирде? Һәрбер артистның үз реакциясы иде. Кемдер җитди иде, кемдер синең кебек. Әйе, мин үзем дә гаҗәпләнәм. Кемдер әлбәттә көлеп, менә шулай итеп күңелле катнашты. Мәсәлән, бик ошады миңа Гөлназ Сафарова, ул бик күңелле иде. Ну, бик күп артистлар үзенчә миңа ошады. Кемнең менә айырып менә әйтә аласың? Менә шул артист тагын алай булыр дип уйламаган идем, алай көтмәгән идем аннан дип әйтә аласыңмы? Ну, бу күпләр комментарийлар белән бәйле. Иң кайнар комментарийлар булды Ландыш Нигъмәтҗановда һәм Алсу Абылхановда. Алсу Абылхановна ни 50 яшьлек дип әйттеләр, 50 яшьлек хатын дип әйттеләр. Ул җиңел шушай бергә карады һәм көлде дә безнең белән. Кемне күп сүгәләр, кемнең комментарийлары теге син шундый ник алай итәсең? Ул кемдә? Ландыш Нигъмәтҗанова идеме? Ландышка, чөнки аның образлары бик кыска дип язалар. Ләкин Ландыш молодец, Ландыш бик гади шушай бергә карый. Сез ничек? Ну, бу безнең фикер, сезнең фикерегез дип әйттем инде. Кайттым әле туган авылыма, искә алып мәктәп елларын, саф хисләргә тулып балачакның шаянлыгы үткән юлларның, саф хисләргә тулып балачакның шаянлыгы үткән юлларның. Кайттым әле, сагынып кайттым әле, көтәм мине бөдрә юкәләр, балкыртлары, кунган чәчәкләре, хуш исләрен сипеп иркәләр.
Яш артист буларак, татар эстрадасында булу жеңилме, авырмы, конкуренция сизеләме? Конкуренция юк. Чыннан да конкуренция юк. Беренче дигән бу. Юк, мин беренче түгел. Чөнки һәрбер артист үзенчәлекле. Чыннан да кемдер һәрбер кеше үз стилендә җырлый. Һәм Ничек конкуренция булмасын? Сез бит инде аудиторияны бүләсез, артистлар. Шул ук бер аудиторияга үзегезнең продуктны тәкъдим итәсез һәм инде шулай итеп сезне сайлыйлар. Ну, минем кебек кем тагын шул стилдә җырлый? Мәсәлән, юк, мин татар эстрадасында бер генә җырчы дип әйтә алмыйм, ләкин белмим, миңа кем охшаган эстрадада. Ландышка кем охшаган, иркәгә, һәрбер үзенчәлекле, һәрбер артистта үз тамашачысы бар. Рамил, әңгәмәбезнең ахырында сиңа 10 сорау әзерләдем. Аларга сиңа җавап бирергә кирәк булачак. Ул да булса, әгәр дә шулай булса, мин нишләр идем? Сиңа дәвам итәргә кирәк булачак. Аңладыңмы? Аңладым. Әйдә киттек. Алайса. 5 секунд эчендә сиңа өлгергә кирәк булачак. Әгәр дә миңа барысы да каршы булса, мин Үз юлым белән барам. Минем уң як битемә суксалар, мин Җавап бирәчәк. Азяка. Шапалак бирмен. Әгәр дә мин үземнең кая яшәгәнемне онытсам, мин Сорармын кешедән. алар белмәсәләр, Барыбер мин табырмын. әгәр дә сәхнәгә чыгар алдыннан шалбарым йыртылса, мин Шалбарсыз чыгармын сәхнәгә. әгәр дә мин нинди булса да начар авыр хәлгә эләксәм, нишләячәкмен? Ой, монда уйлап карарга кирәк. Тукта. Мин җиңел юлларны эзләмим. Әгәр авыр булса да, мин барыбер юл табырмын. Әгәр дә мин президент булсам, Татарстан аерым дәүләт булачак. Рәхмәт бизур. Әгәр дә мин акча ытсам, мин әниемә зур бүләк ясаячакмын. әгәр дә мин чит илдә гашыйк булсам, мин Өйләнәчәкмен. әгәр дә минем тормыш иптәшем үзенең фамилиясын алырга кушса, мин Юк. Рөхсәт итмим. әгәр дә миңа 10 елга артка кайтырга мөмкинлек бирсәләр, син Мин бит Минутислава катнаша идем. Якынча 10 ел элек мин кабатлап катнаша идем. Дуслар, шулай итеп без бүген Олимп ату комплексында идек һәм инде минем янәшәмдә татар эстрадасының популяр артисты, яшь артисты Рамил Айметдинов иде. Аралаштык, сөйләштек, арбалетлардан аттык, җәяләрдән аттык. Гомумән сиңа ошадымы? Ошады. Армия сразу искә төшә. Ошады әлбәттә, тагын килербез дип әйтәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Тәмле әйбер күп булмый дигәндәй сау буллашыйк. Мин Ландыш Нимаджанов, барыгызга да күтәренке кәеф һәм уңышлы эш атналары теләп калам. Пока-пока.